Асыл билгебез булып тора калфаклар. Һәм шушы асыл билгебезне халыкка ныгытып төшендерү өчен, менә без быелгы инде пакетларга да 500 кунак хатын-кызыбызга да калфаклар, менә шушылай кечкенә калфаклар тектереп салдык. Һәрберсе шуны кияләр алар, бүген килгәндә дә кигән булалар. Э, менә шушы көнкүреш, гадәти көнкүрешкә шуны киеп йөрү, гадәти көнкүрешкә кереп китсен иде. Һәм менә ни өчен без аны кайтарырга бурычлы икән, без бүген шушы калфак туенда аңлатырга телибез. Калфакның туе булырга тиеш бүген. Кеше аңлап китергә тиеш. Киемнәрне беренче кайтарабыз икән, әгәр дә без милли киемнәрдә киенәбез икән, үзеннән үзебез, үзебезнең милли телебездә, ана телебездә сөйләшә башлыйбыз дигән сүз. Менә шул ул бер-берсенә шул кадәр нык бәйләнгән, Бу калфак үзе, менә калфак туе дип әйтәбез бит инде, ул берсенә берсе үзебезнең миллилекне кайтаруның төп матур туе булырга тиеш. Бүген без гадәти булмаган күркәм бәйрәмгә, калфак туена җыелдык. Бүгенге калфак туенда без халкыбызның үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге белән очрашырбыз. Хатымны башлыйм. Бу патшабикә галиҗәнәпләре хатыдыр. Нурсолтаннан туганым, бөек князь Иванга күптин-күп сәламнәр. Юк, авыр түгел, шундый рәхәт эш, в удовольствие все это дело. Мин татарча неважно сөйләшәм, поэтому онда бөтен урыслар торалар. Но мин рәхәтләнеп Казанга киләм, рәхәтләнеп встречаюсь с татарскими женщинами. Менә башыгызда бер калфак бар, шулай бит? Моны үзегез чиктегезме? Үзем. Исключительно үзем тектем дә, менә шундый гына ясадым да, камушки сделала. Ничә көндә ясадыгыз моны? Бер көн инде. Һәм менә ничек уйлыйсыз, калфак ул татар хатын-кызына нәрсә өчен кирәк? Ничек? Калфак татар хатын-кызына нәрсә өчен кирәк? Нәрсә нәрсә аңлата? Для красоты. Исключительно для красоты. Татар кыз бик, вы знаете, үзе матур кыз. И вот еще хочется чем-то украситься, чтобы было все самое прекрасное у татарской женщины. Алып китмәкче булалар. Бер чагында синең хатының булган. Бөтен Казан падишаһлыгының Бикәсе булып саналган кеше инде хәзер кызганыч тоткан кол. Быелгысы бигрәк ни күркәм. Кайсы ягы белән? Менә именно русча әйтә яздым. Халыкчанлыгы белән, үзебезнең асылыбызга кайту, кием-салымнар белән, йолаларыбыз белән, гаиләләрне сакларга тырышуыгыз белән, исемнәр кушу белән, бөтен нәрсәләрне без кемнәр нәрсә эшләгәнне белдек. Үзебезнең нәрсә эшләргә тиешбезне аңладык. Бу бик зур эш. Моны оештырырга да күп көч кирәк. Э, аралашабыз, дуслашабыз, телефоннарны алышабыз, электронный почталарны. Һәрберебез бер-беребезгә кунакка барып нәрсәдер өйрәнергә телибез.